Барлык дөньяны, бөтен аләмнәрне юктан бар кылып, тәрбияләп торучы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә күңел түрләреннән чыккан, күңел түрләреннән әйтелгән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз һәр вакытта булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез туктаусыз һәр вакытта ирешеп торсалар иде. Аллаһ субханаһу ва тәгалә безне шушы дин белән, ислам белән һәм пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм белән хөрмәтләде. Һәм шушы пәйгамбәр аша, Коръән аша безнең өчен иң хәерле булган вакытларны, көннәрне, айларны, урыннарны күрсәтте һәм билгеләде. Менә шушында шул урынга барыгыз дип әйтте. Шул көнне шушында барыгыз диде. Мәсәлән, җомга көнне мәчетләргә барыгыз диде. Гарәфә көнне хаҗ кылучыларга Гарәфәттә торыгыз диде. Кадер кичәләрендә, кичәсендә уяу булыгыз диде. Мухәррәм аеның 10 көне Муса галәйһиссәламнең Фиргавеннән котылган көне диде пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Шушы көнне олылап һәм шөкер итеп уразага керегез диде. Әлбәттә, бу сөннәт, бу мустахаб, фарыз түгел. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм шушы Мухәррәм аеның 10 көнендә, менә ул иртәгә була, 10 көне, Ашура дип атала. Мухәррәм аеның 10 көне. Муса алейхиссәламнең Аллаһ Тәгаләнең сөекле пәйгамбәре Фиргавеннән котылган үзе генә түгел, Исраил уллары Якуб пәйгамбәрнең уллары белән, аның балалары белән Фиргавеннән котылган көне. Бу көнне бу көнне уразада булуны инде пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм инде Мәккәдә вакыт туктаткан. Бу көнне. Рамазан ае уразасы фарыз булгынчыга хәтле бу көндә ураза тоту фарыз булган мөселманнарга. Ләкин Рамазан аенда ураза тоту фарыз булганнан соң, Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, теләгән кеше тотсын, теләмәгән кеше тотмасын дигән. Ягъни бу нәфил, мустахаб. Ләкин Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Мәккә шәһәреннән Мәдинә шәһәренә күчеп килгәч, хиҗрәт кылгач, күрә яһүдләр, еврейләр Мәдинәдә өч кабилә яшиләр. Килеп урнашкан булганнар, шушы Гарәбстан ярым утравына. Шушы яһүдләр шушы көнне олылап ураза тоталар икән. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм ни сәбәпле ураза тотасыз дип сорагач, яһүдләр әйткәннәр: Аллаһ Тәгалә шушы көнне Мухәррәм аеның 10 көнендә, Гашура көнендә Мусаны һәм Бәни Исраилне явыз патшадан Фиргауннан коткарды дип. Шуның өчен шөкер итеп ураза тотабыз дигәннәр. Җәмәгать игътибар итегез, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сүзенә Нахну ахакку би Муса минһум. Без ди ул яһүдләргә караганда ди Мусаны хөр, күбрәк хөрмәт итәбез. Без күбрәк лаеклы. Муса пәйгамбәрнең Фиргауннан котылган көнен билгеләп, шушы көнне ураза тотуга күбрәк лаеклы дигән яһүдләргә караганда. Ни өчен җәмәгать? Без аны соңрак аңларбыз. Бу җәмәгать яһүдләрнең сүзләре, ләкин гамәлләре тормышта яһүдләрнең капма-каршы була. Җәмәгать, әгәр Коръәндә Коръәнне укып карасак, иң күп кысса һәм иң күп искә алына торган пәйгамбәр ул Муса алейхиссәлам Коръәндә. Һәм аның кыссасы. Аллаһ Тәгалә әйтә, Әл-Әгъраф сүрәсенең 138 нче аятен карыйк, җәмәгать. Әл-Әгъраф пәрдә, пәрдәләр сүрәсе. 138 нче аят. Вәҗәвәзна би бани Исраил әл-бахра. Без ди Израил улларын, Исраил ул Якуб пәйгамбәрнең икенче исеме, җәмәгать. Исраил. Шуңа күрә Израил дип әйткәндә, менә хәзерге вакытта шушы сионистлар хөкүмәте кешеләрне, балаларны үтереп яталар, бомбить итеп. Җәмәгать бу аларның җәмәгать гадәте. Алар балаларны корбан итә торган булганнар. Алар балаларны корбан итә торган булганнар, яһүдләр. Аларга җәмәгать балаларны үтерү ул бер гыйбадәт кебек. Мин әйтмим җәмәгать бөтен яһүдләр турында. Бар яһүдләр безгә Аллаһ Тәгалә хөкүмәт төзергә рөхсәт итмәде. Яһүдләрнең дәүләте, хөкүмәте булырга тиешле түгел. Бу Аллаһ Тәгаләнең канунына, Тәүратка каршы килә дип әйтеп, урамга чыгалар демонстрация белән. Ләкин алар дәүләт төзеделәр, җәмәгать. Мөселманнар аларны сыендырдылар. Җәмәгать, бусы инде икенче әйбер. Аллаһ Тәгалә чыннан да бөтен пәйгамбәрләрне диярлек яһүдләрдән китерде дөньяга. Дөньяга җибәрде. Муса алейхиссәлам да яһүд. Гайсә пәйгамбәр дә яһүд. Берничә санаулы пәйгамбәрләр генә гарәпләрдән. Аллаһ Тәгалә без сезне ди дөньяга таныттык ди. Шуңа без ди башкалардан сезне аердык, өстен өстен кылдык ди Аллаһ Тәгалә. Ва фаддалнакум аля алал аламин. Без сезне калганнардан өстенрәк кылдык ди яһүдләргә әйтә. Һәм алар шуңа күрә әйтәләр дә без избранные дип. Ләкин Аллаһ Тәгалә шушының кадәр аларга хөрмәт күрсәтеп тә, аннарысын Аллаһка каршы килүләре сәбәпле аларны каргый, ләгънәт кыла. Җәмәгать нинди хөрмәт күрсәтә? Менә Фиргаун Бәни Исраил хәзер үрчеп китеп, Алардан бала туып, бер кеше килеп, Мисыр дәүләтен, безнең дәүләтебезне җимерер дип әйтеп, Бәни Исраилнең бөтен ир балаларын, туганнарын бөтенесен суеп үтерергә кушкан. Һәм шулай эшлиләр дә. Ләкин җәмәгать үзенә дошман буласы кешене ул үзе тәрбияләп үстерә үзенең сараенда. Бу Аллаһ Тәгаләнең хикмәте. Ул төш күргән, тәфсирчеләр әйтә, ул төш күргән, төшендә әйтәләр. Төшен юрыйлар, сихерчылар, төш юраучылар. Бәни Исраилдән бер бала туачак һәм ул синең башыңа җитәчәк дип. Шулай юраганны ишеткәч, ул яһүдләрдән туган бөтен ир балаларны үтерергә куша һәм хатын кыз балаларны исән калдырырга куша. Шулай эшлиләр дә. Меңнәрчә баланың башына җитә. Муса алейхиссәламнең әнисе Мусаны тапкач, Аллаһ Тәгалә без анарга ди вахи кылдык ди. Пәйгамбәрләргә вахи кылган кебек түгел, илһамландырдык, күңеленә салдык. Балаңны тартмага сал һәм елгага агыз дип әйттек. Бу җәмәгать балаңны күз каршында суеп үтергәнне карап тору түгел инде, тартмага салып агызып җибәрү. Күңелгә бик авыр булса да. Фиргавеннең хатыны елгада тартма йөзеп барганны күреп, хезмәтчеләренә әйтеп тартманы чыгар, чыгарырга куша. Бер бала ята, сөйкемле шушындый бала. Шундук яраталар. Фиргаунга күрсәтә. Фиргаун үтерергә ди баштан. Ләкин күрү белән Мусага мәхәббәте төшә шушы балага. Хатыны әйтә, уллыкка алыйк үзебезгә ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Фәалкайту алейка мәхәббәтән минни." Без ди сиңа ди мәхәббәтне салдык ди. Кешеләрнең күзенә мәхәббәтле булып күрендең ди. Моннан беләбез җәмәгать, мәхәббәтне Аллаһ Тәгалә сала кешеләрнең күңелләренә. Мусаны күрү белән бөтен кеше ярата торган була. Фиргаун да ярата һәм үзенең сараенда тәрбияли. Ничәмә-ничә еллар үтә җәмәгать. Егет булып җиткенчегә кадәр. Менә шуннан соң бит инде җәмәгать Муса галәйһиссәламнең кыссасы озын. Ул Мисырдан чыгып китеп, кире кайтканнан соң, инде пигамбәр булып кайта, Алла субханаһу ва тәгаләнең әмре белән. Фиргаунны дингә өнди, Бәни Исраилне, яһүдләрне, 12 кабилә Йосыф пигамбәрнең, пигамбәр бит инде җәмәгать, аның 11 тагын абыйсы була, Йосыф белән бергә 12, шушыларның нәселеннән таралган яһүдләр. Муса пигамбәр сорый алып чыгып китүне, Мисырдан алып чыгып китим дип. Фиргаун җибәрми. Шуннан соң Аллаһ субханаһу ва тәгалә аларга Муса алейхиссәлам өйрәткән динне кабул итмәгәнгә күрә, аларга Аллаһ Тәгалә биш төрле бәла җибәрә. Фәарсәлнә алейхим туфан. Туфанны җибәрдек ди. Туфан, ягъни су. Суга батырдык ди. Вәл җарада. Һәм без аларга ди җибәрдек ди саранча. Бөтен игенлекләрен ашап бетергәннәр. Вәл куммәл һәм бет җибәрдек ди, бет. Кая карама бет. Менә җәмәгать әйтәләр, колорадский жук, аны Америка уйлап чыгарды. Җәмәгать кем генә уйлап чыгарса да, Аллаһ Тәгаләнең рөхсәтеннән башка беркем дә бер нәрсә дә уйлап чыгара алмый. Ул җәза. Кечкенә генә булса да җәза. Вәл куммәлә бетте җибәрдек ди. Туфан суын, саранчаны ди, бетне ди, ваддафадига бакалар җибәрдек ди. Менә җәмәгать бакалар белән яталар, бакалар белән торалар, урамда бака. Урамда бака, бөтен җирдә бака. Тормышларының бөтенләй яме китә. Шушы җәза килгән саен тәүбә кылалар һәм тәүбәләреннән тагын яңадан кайталар гөнаһка. Мусага әйтәләр, кабул итәбез динеңне, шушы бәладән коткарсаң дип, ләкин сүзләрендә тормыйлар. Вәддәм бишенчесе җибәрә канны Аллаһ Тәгалә, кан. Галимнәр әйтәләр, борыннарыннан кан китә дип гел бер туктаусыз, борыннарыннан кан киткән. Һәм инде җәмәгать икенче тәфсир кылучылар әйтәләр, бөтен су эчә торган сулары кан була. Чишмә сулары кан, елга сулары кан. Җимешләрне сыгып сок ясаган вакытта кан. Бөтен җирдә кан. Ничек түзәсең бу бәлагә? Шуннан соң түзә алмыйча Аллаһ Тәгаләнең җәзаларына түзә алмыйча Фиргаун җибәрә Муса пәйгамбәргә яһүдләрне алып кит дип. Алып чыгып китә. Ләкин Фиргаун аларны куып чыгып, артларыннан чыгып үтерергә тели. Җәмәгать тәфсир кылучылар әйтә, 100 мең гаскәр белән артларыннан чыга Бәни Исраил. 100 мең. Җәмәгать күрәсез, нинди көчле кораллар, анда колесницалар, анда җәмәгать бөтен корал артларыннан. Без, без ди аларны ди шушындый яхшы матур урыннардан ди чыгардык ди Фиргаунны ди. Мисырдан үзләре чыгалар. Бәни Исраил артыннан. Бәни Исраил килеп җитә диңгез ярына, бер кая да барырга урын юк. Кызыл диңгез каршыларында. Артларыннан күрәләр инде җәмәгать тузан туздырып тегеннән Фиргаун килә. Шушында яһүдләр әйтәләр. Син безне алдап алып чыктың. Каршыларында пәйгамбәр җәмәгать. Нишлибез? Җәмәгать чыннан да бу тупик, бер кайда барырга урын юк. Артта дошман куып җитсә, кыралар хәзер. Каршыларында диңгез. Инна мәгия рабби сәяһдини. Муса алейхиссалам әйтә, минем минем белән Раббым ди. Ул ди юл күрсәтәчәк ди. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә әйтә, таягың белән сук диңгезгә. Диңгезгә суга. Җәмәгать, нинди хөрмәт! Бер юл түгел. Фәнфәлака аерылды ди юл. Коры сукмак, ике якта су тора, стена шикелле. Күренеп тора ике яктан диңгездәге бөтен җан ияләре йөзгән, балыклар йөзеп торган, аквариум шикелле. Ике якта диңгез төбе корыган, коп-коры, балчыктан да чыкмыйлар хәтта. 12 юл ясала, Аллаһ Тәгалә 12 юл ясый. Һәрбер кабиләгә нинди хөрмәт яһүдләргә. Чыгып китәләр. Диңгезнең аргы ягына чыккач, Муса галәйһиссәлам яңадан таягы белән сугып диңгезне япмакчы булады. Аллаһ субханаһу ва тәгалә әйтә: "Ватрукил бахра рахван." Диңгез ничек бар, шушылай калдыр ди. Муса галәйһиссәлам артыннан хәзер Фиргаун куып җитә. Әле җәмәгать тәфсир кылучылар әйтә, күрәсезме минем нинди иләһ икәнлегемне? Мин ачтым диңгезне, ди Фиргаун әйтә. Ул бит инде әнә раббукумул әгъла, мин сезнең раббыгыз дип әйтә торган булган. 100 мең гаскәр керә диңгезгә Фиргаун белән. Шул вакытта Аллаһ субханаһу ва тааля диңгезгә ябылырга куша. Диңгез ябыла һәм бер мизгел эчендә суга тончыгып үләләр Фиргаун һәм аның гаскәре. Һәм Тирмизи хадисләр җыентыгында килә, шушы вакытта Фиргаун иман китереп маташа, ләкин Аллаһ сүзен әйтә алмый. Аманту билләзи аманат бихи бану Исраил. Бәни Исраил иман китергән затка ышандым ди. Һәм мин мөселманнардан ди. Ләкин тәүбә кабул булмый. Чөнки үлем галәмәтендә. Үлем галәмәте күренгәч, тәүбә кабул булмый. Һәм шул вакытта Җәбраил галәйһиссәлам әйткән пәйгамбәребезгә, инде пәйгамбәребезгә әйтә, син күрсәң иде мине шул вакытта ди, мин аның ди авызына ди диңгез төбендәге балчыкны алып авызына тутырдым ди. Аллаһ сүзен ди әйтә алмасын дип әйтеп ди, Аллаһ дошманы ди. Әлбәттә инде Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире, чөнки үлем галәмәте күренгән вакытта тәүбә кабул булмый. Авызына балчык тутыра Җәбраил алейхиссәлам. Ягъни лаеклы түгелсең Аллаһ исемен әйтергә дип. Шушылай иттереп җәмәгать яһүдләр котыла. Бу инде диңгезгә кергәнче дә алар каршылык күрсәттеләр. Инде ышанмадылар. Кая соң синең ярдәмең дип. Диңгездән чыгып җәмәгать, котылып бу уйлап карагыз әле җәмәгать, уйлап карыйк. Нинди зур шатлык яһүдләргә. Нинди бу гомерең буе сәҗдәдән тормыйча сәҗдә кылыр, сәҗдә кылып яшәргә тиешле халык болар хәзер. Ләкин алар хәзер тынычландылар, үтеп баралар бер халык янына, бер авыл яныннан узып баралар. Бу авыл ниндидер бер сынга табыналар. Ниндидер бер сын, идол гыйбадәт кылып яталар. Шушы авыл яныннан узып барганда яһүдләр әйтәләр Муса алейхиссәламгә: "Я Муса, иҗ'аль лана алиһа илаһан кама лахум алиһа." Эй Муса, безгә дә бер ил әлиһә, бер пот ясап бир әле. Без дә шушы халык шикелле шушы потка табыныр идек дип әйтәләр җәмәгать. Муса алейхиссәламның гаҗәпләнүе җәмәгать гаҗәп. Аллаһ субханаһу ва тааля коткарды шундый зур бәладән һәм алар бер пот сорыйлар. Муса алейхиссалам әйтә, иннакум каумун таҗһалун. Сез ди нинди надан халык ди. Нинди надан һәм нинди аңсыз һәм тәкәббер Аллаһка каршы килүче. Җәмәгать аларга кирәк булган материальный әйбер, берәр табына торган. Һәм алар гел хыянәт иткәннәр. Хәзер баралар җәмәгать. Аллаһ Тәгалә керергә куша шәһәргә. Бер шәһәргә килеп җитәләр. Шәһәргә керегез дип Аллаһ Тәгалә әйтә. Шәһәргә керегез, андагы дошманны җиңегез, җиңәчәксез дип әйтә. Һәм шушы яһүдләр әйтәләр, тагын бер әшәке сүз. Эй Муса, анда без кермибез, анда бик явыз, бик көчле халык яши. Керсәк, алар безне үтерәләр. Син инде үзең генә Раббың белән бар да икәү сугышыгыз дип әйтәләр. Раббыбыз дип тә әйтмиләр. Син һәм Раббың изһаб әнтә ва раббука факатила. Инна ха хуна кагидун. Без монда утырып торырбыз инде, карап торырбыз, сез икәү сугышыгыз дигәннәр. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә аларны ләгънәт кылып 40 ел буе чүлдә йөриләр алар җәмәгать адашып. Баралар, дөрес барабыз дип уйлап, яңадан шул киткән урыннарына кире әйләнеп кайталар шушылай. Ләгънәт. Җәмәгать, бу менә кысса, Гашура көнендә Аллаһ субханаһу ва тәгалә аларны коткарган һәм Муса галәйһиссәламны хөрмәт итеп, аның шөкрен искә алып, Муса галәйһиссәлам шикелле Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм дә ураза тоткан. Аллаһ субханаһу ва тәгалә һәр барчаларыбызга да шушы кыйссалардан гыйбрәт алып, шушы халык шикелле булмыйча, Аллаһ Тәгаләгә чын мәгънәсендә шөкер итеп яшәүчеләрдән булуны Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тәгалә насип итсә иде. Вальхамдулиллаһи раббил аламин. Акулу каули һаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаирил муъминин. Вастагфируһу.